Hayırlı gün Татарстан, hayırlı gün hürmetli televizor караучылар. 26 август иртәсендә мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне телибез. Бу көн тарих битләрендә нинди вакыйгалар белән истәлекле? Бергәләп барлык. 1723 елның 26 августында Петергоф шәһәрендә тантаналы рәвештә фонтаннар комплексы ачыла. Бу истәлекле вакыйга ел саен фонтаннар бәйрәме буларак билгеләп үтелә. Хәзерге вакытта грандиоз Петергоф сарай парк ансамбленең гомуми мәйданы 1000 гектарга якын булган 7 паркны үз иченә ала. август халыкара дәрәҗәдә 4 аяклы дусларыбызга рәхмәт әйтү көне. Бу бәйрәмне беренче тапкыр Америка Кушма Штатларында үткәрәләр. Соңрак аны бөтен дөньяда хуплап алалар. Хәзерге вакытта җир шарында этләрнең 400-дән артык төре бар. Бүген шагыйрә, Татарстан язучылар берлеге әгъзасы, Саҗидә Сөләйманова исемендәге премия лауреаты Сирень Якуповага 60 яшь. Тирән фәлсәфәгә, үзенчәлекле табышларга бай булган әсәрләре белән аның иҗаты укучыларны җәлеп итә. Хөрмәтле тамашачылар, бүген студиябызда кунакта Татарстанда уникаль булган проект. Идел буе халыклары телләрендә, барлыгы 7 телдә җырлаучы Зәкәрия фольклор төркеме. Кызлар, исәнмесез? Хәерле көн. Исәнмесез, хәерле көн. Һаумыгыз? Арумысыз карандашлар? Шубрат иде келгеме ялгат. Менә шулай итеп, Идел буе халыклары телләрендә сәламләрләр безне кызлар. Менә сез, япь-яшь кызлар булугызга карамастан, ни өчендер нәкъ фольклорны сайлагансыз. Ни өчен шулай булды бу? Аңлатып китегез әле. Без инде үзебез 2017 елда оешып киттек. Казан дәүләт консерваториясында укыган вакытта. Инде мин аспирантурада укыганда менә шушы кызларны җыйдым. Алар бөтенсе төрле курсларда иде һәм шундый идея барлыкка килде. Күп милләтле төркем оештырырга. Безнең уку коллективы бар иде. Һәм инде шул вакыттан бирле оешып киттек без. Менә әйтеп китем, Әдилә безнең яртылаш татар, яртылаш башкорт кызы, мин Мишәр кызы, Тани Крешен кызы һәм Маша безнең Мордва кызы. Менә шул вакыттан бирле эшләп киләбез. Бөтенебез дә үзебезнең культураларыбызга, гашык традицияларыбызга һәм инде шул культураны яшьләргә күрсәтәсе килә. Без инде күп кенә бу юнәлештә эшләп киләбез. Һәм инде сез хәзер бик якын дуслар, шуны да әйтергә кирәк. Хәтта менә шушы чыгышлардан кала да сез һәр вакыт бергә дип әйтергә була. Аерылышмыйбыз да. Сез һәр көн бергә. Менә шушы сезнең төркемегезгә тукталыйк инде. Фольклор экспедицияләренә йөреп, әби бабалар теленнән яңгыраган җырларны яздырып алып, аларны заманчалаштырасыз икән, әйеме? Менә бу катлаулы процессмы? Мин җавап бирсәм ярыйдыр инде. Дөрес әйттегез, бу бик катлаулы процесс. Без консерваториядә укыганда һәрберебез экспедицияга барып, 200-гә якын җыр яздырып, 1 ел эчендә шуны нотага салып, аннары 1 ел эчендә аны компьютерда җыеп, басып эшлибез. Аннан соң без филологлар белән, диалектологлар белән, тел белгечләре белән бергә эшләп, һәрбер җыр өстендә эшләп, менә шуны өйрәнәбез, әбиләрне тыңлап. Чөнки 7 телдә җырлау бик җиңел түгел. Һәрбер телнең үзенчәлекләре бар. Шуңа күрә инде без профессионалларга мөрәҗәгать итәбез. Менә бу кем дип әйттегез әле профессионалларны? Диалектологлар белән Геннадий Михайлович та безгә булыша. Һәм инде шул телне белүчеләрне дип әйтәбез. Безнең менә консерваториядә укытучыларыбыз бар. Кем чуаш телен әйбәт белә, кем мордва телен, удмурт телен. Алар инде үзенчәлекләрен белеп, һәрбер букваны, һәрбер слогны ничек тәрҗемә итәргә, ничек аны әйтергә, аны безгә өйрәтәләр. Мәсәлән, бер җырны тәртипкә китерү өчен күпме вакыт кирәк якынча? Төрле шәһәр вакыты, аның җырына карап. Мәсәлән, 1 айга сузыламы? Мәсәлән, сузылырга мөмкин. Бүләккә сузылырга мөмкин. Мәсәлән, студияда эшләгәндә, менә безнең Лилия, шәхсән Лилия безнең гел контрольдә тотып тора. Әгәр дә менә вокаль яктан без дөрес җырласак та кайбер җырларны, менә текст буенча ниндидер нюанслар булса, ул безне юк. Туктатабыз, яңадан яздырабыз, дөрес булсын дип, чөнки безне күп кеше тыңлый, һәм инде барсы да дөрес булсын дип тырышабыз без. Чөнки бу бик мөһим. Без аны диктофонга яздырып, тел белгечләренә җибәрәбез, тикшерегез әле дип, дөрес булмаса тагын бер яздырабыз. Сөйләп китү бер хәл, аны бит әле тыңлап китәргә кирәк. Шулай бит кызлар, әйдәгез әле шушы мизгелдә безнең барлык тамашачыларыбыз белән сезнең менә шушы җырларыгызны тыңлап китик. Әйдәгез. Мин басам,
Синең баскан эзләреңә мине дә китереп басам. Синең баскан эзләреңә мине дә китереп басам. Ой бит мазарышкаена кечене перелә улы мишкели. Ай за мазарышкаена кечене перелә улы мишкели. Шундай җырлар безнең тамашачыларыбызга да хуш килгәндер дип уйлыйбыз. Кызлар, сезнең бит әле ирешкән уңышларыгыз да бик күп, аларны санап китәргә дә бик озак вакыт кирәк булыр иде, әйеме? Әйе, иң беренчедән әйтәсебез килә, безнең теге бернинди продюсерыбыз да, бернинди концертный директорыбыз да, администраторыбыз да юк. Күпләр уйлый безнең продюсер бардыр дип, әмма дә ләкин бу без мифны шәлпәрәмә китерәбез һәм әйтәбез, безнең бернинди продюсерыбыз чыннан да юк. Без һәрбер үзебезнең үз көчебез белән, бары тик үзебезнең тырышлыгыбыз белән барлык уңышларга ирештек. Аллага шөкер, һәм бүгенге көндә без Татарстан Республикасында грант оттык һәм инде узган ел Таврида дигән форумда Кырымда 600 меңлек грант откан идек һәм менә Аллага шөкер инде ахырына җитеп киләбез бу грантның да һәм инде беренче грантны да инде башкарып чыктык. 16 менә сез тыңлап үткән җырлар нәкъ менә шул грант акчаларына эшләнгән 2 альбом чыкты безнең. 2 альбом чыкты, 2 альбом дөнья күрде, әйе. Һәм инде бу грантлар безнең өчен бик зур шундый мөмкинлек, чөнки без 4 гади гаиләдә туган кыз, һәм бу безгә бик зур мөмкинлек, бик зур этәргеч һәм шанс үзебезнең турында әйтергә һәм үзебезнең җырларыбызны кешеләргә тәкъдим итәргә. Аннан соң Италия Таба этнофестиваль турында да әйтергә мөмкин, әйеме? Башкортстанда узган яшьлек шоу фестивале, әйеме? Әйе, узган ел бик матур иттереп яшьлек шоу, Башкортстанда узган яшьлек шоу проектында катнаштык һәм 300 катнашучы булды әле. Арасында 6 супер финалист арасында без булдык һәм бик достойно итеп Татарстанны Башкортстанда да күрсәтеп кайттык үзебезне, безнең җырларыбыз андагы радиоларда да яңгырый бүгенге көндә. Күп кенә башкаручылар белән күрешәбез, алар да безнең җырларны инде тыңлап йөриләр машиналарында да, булай күрешкәндә дә, шуңа күрә без инде бик шатбыз. Аферин. Әйдәгез әле шушы урында яшьлек шоу фестивалендә катнашкан бер видео үзекне карап китик, аны да карап китсеннәр безнең тамашачыларыбыз. Монда бармы? Кызлар, фольклор җырларын шулай заманчалаштыру бу бит чынлап та катлаулы эш һәм бик мактаулы эш. Һәм яшьләр дә сезне яратып тыңлый һәм бик тиздән сезнең әле концертларыгызда булачак икән, шулай бит? Бу сорауга Маша җавап бирде. Концертлар турында сөйләп китеп, про концерт рассказать. Да, хочется сказать о том, что мы начинаем с 12 сентября. Мы начнем с базарных Матак, Алькеевский район. Можете посмотреть в нашей также группе, в каких районах мы побываем. И закончим мы большим концертом в Казани 28 октября. Очень ждем вас. Әйтеп китәргә кирәк, бөтен концертларыбыз менә 12 сентябрьдә башлана, алар барса да бушлай, керү ирекле, килегез барыгыз да көтеп калабыз. Инде Казанда 28 октябрь көнне Сәйдәш мәдәни үзәгендә дансы зур йомаклау концерты булачак. Анда да шулай барсын да көтәбез. Һәм бу концертлар инде безнең грант акчаларына ясалачак Росмолодежь ярдәмендә, һәм без сезне көтеп калабыз.
Әйе, менә шундый бик матур төркем бүген бездә кунакта Мария Стуклова, Татьяна Ефремова, Лилия Жиханшина һәм Әдилә Мөбәрәкова. Барысы бергә алар Зәкәрия фольклор төркеме. Кызлар, бик зур рәхмәт бүгенге иртәгезне безнең белән шулай күтәренке рухта башлаганыгыз өчен. Сезгә инде әлбәттә алга таба зурдан-зур уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт, бик зур. Хөрмәтле тамашачылар, тапшыруыбызның алдагы минутларында без сезнең белән Казандагы хәзерге заман галереясына сәяхәт кылырбыз. Биредә танылган Мәскәү рәссамы Андрей Есионовның күргәзмәсе ачылды. Ул үз юлында яңа перспективалар эзләүне һәм үзләштерүне дәвам итә. Ул һаман үсештә. Андрей Есионов традицион дини һәм фәлсәфи медитатив темаларга зур һәм катлаулы калкулыклар язарга мөмкинлек бирүче сирәк һөнәри техник осталыкка ия. Ул хәзерге Россия мәдәнияты һәм сәнгате эшлеклеләренең, шулай ук зур масштабтагы сәяси фигураларның композицион портреты остасы. Каждая работа, для меня, во всяком случае, это рожденный мой ребенок. Миңа һәрбер картинам үз балам кебек якын. Һәрбер эшемә тулы әсәр, аерым бер китап сыйдырам. Картиналарым кинәт кенә барлыкка килми, рәсемне төшергәндә хисләр булмаска да мөмкин. Сине рәсем герое үзе кулыңнан тотып йөртә шикелле. Минем эшләремдә күпчелек кешеләр сурәте, башка юнәлешләрдә мин бик сирәк язам. Кешеләрне ясау миңа күпкә кызыграк, чөнки һәр вакыт тормыш турында язасың. Тормыш ул минем күзәтүем. Үз картиналарым турында сөйләве авыр миңа, аны халыктан, тәнкыйтьчеләрдән сорарга кирәк. Останың әсәрләре Россиядә һәм чит илләрдә урнашкан күп кенә музейларда саклана. Алар арасында Татарстан сынлы сәнгать дәүләт музее да бар. Һөнәри җәмәгатьчелек бәяләре һәр вакыт югары. Тамашачылар симпатиясе рәссамның күргәзмәләрдә эшләүләрен даими озата бара. Творчество Андрея Есенова не ново. Я знаком с ним, с его работами. Мин Андрей Есионовның эшләре белән күптән таныш. Рәссамның һәр күргәзмәсе, ул аның иҗаты һәм биографиясе генә түгел. Бу картиналарга карап уйлыйсың, тоясың, борчыласың. Әлбәттә, моны күреп, аның осталыгы да яңа яктан ачыш булып тора. Чөнки бу минем өчен яңа киңлектә яңа чачылган эшләр. Бу эшләрдә фәлсәфи башлангычлар күп. Катлаулы ракурслар оештыра белү, сәхнәне төзү буенча режиссерлык осталыгында Андрей Есионов узган гасырның иң зур осталары белән көндәшлек итә ала. Шул ук вакытта төрле мөнәсәбәтләрне тирән күзәтүче булып кала бирә. Почему я люблю Есенова? Почему я часто с ним работаю? Ни өчен мин Андрей Есионовның иҗатын яратам? Ни өчен аның белән еш хезмәттәшлек итәм? Нигә күргәзмәне ачуда катнашуыма шатмын? Бүгенге көндә рәсемнәрдән, портретлардан аерылган мөхит. Рәссам үз персонажларын ниндидер сәер предметлар, аксессуарлар белән тәэмин итә. Миңа аның акварель җаны бик ошый. Бу идеаль тасвирлау. Андрей Кимович үз картиналарын Мәскәү һәм Санкт-Петербург музейларында күрсәтте. Аның сәнгате Италия һәм Европа илләренең тамашачыларыннан югары бәя алды. Кытайда традицион осталык һәм зирәк фәлсәфәчелекне бәяләүчеләр дә аның эшләрен үз күргәзмәләрендә берничә тапкыр күрә алды. Казанда күргәзмә 31 октябрьгә кадәр дәвам итә. Хөрмәтле телевизор караучылар, хәзер милли көрәш турында сөйләшик. 29 августта Казанның Акбарс көрәшләр сараенда Манзара спорт музыкаль премиясе көтелә. Иң көчле баһадирлар бил алышачак. Хәер, бу хакта тулырак итеп безгә студиябыз кунагы Манзара проектының җитәкчесе һәм продюсеры Айдар Шәймарданов үзе сөйләр. Айдар әфәнде, исәнмесез? Хәерле көн. Хәерле көн, Азизләр, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Менә Манзара спорт музыкаль премиясе инде чынлап та традициягә әйләнде дип әйтсәк була. Казаныбыз туган көненә бик шәп бүләк әзерләгәнсез безнең халкыбызга дип әйтергә кирәк. Сөйләп китегезче, менә быелгы җәйге премияның үзенчәлеге нәрсәдә? Әз генә тарихны искә төшерик. Спорт музыка премиясы Манзара дип атадык. Ни өчен? Чөнки бу безгә яшь артистларыбызга сәхнәгә басырга мөмкинлек бирә торган чара иде. Әйтик, бүгенге көндә без телевизордан күргән артистларны, аларның барсында матди ягыннан да яхшы үзләрен хис иткәннәрен беләбез. Менә сәхнәгә басып килүче артистларга менә шу бер үзешчән артист белән профессиональ артист арасында бер басма юк, безнең күпер юк, шуңа күрә без моны кертеп җибәрдек музыка премиясе рәвешендә. Аннан соң ул үсеп китте спорт премиясына да. Безнең төп чыганакларыбызның берсе милләтебезнең ул әлбәттә спорт, мәдәният һәм шул ук вакытта телебез. Нинди генә милләт булмасын. Үзенчәлекләренә килгәндә, нәкъ менә быелгы
Манзара премиясына. Монда инде безнең катнашалар көрәшчеләр. Элек без иң көчле батырны билгеләгән булсак, безнең Татарстан буенча, дөнья буенча безгә Казакъстаннан төрле Таджикистан, Үзбәкстаннан иң көчле спортчылар килеп тә бил алышты. Быел инде без Татарстанда иң көчле егетләрне җыеп, 3 үлчәү категориясына бүлдек һәм 85, 110 һәм 130 килограммга хәтле көрәшчеләр бил алышачак. Үзенчәлек дигәндә, элек без спорт белән музыканы ничектер бергә күз алдына китерергә авыр иде. Ләкин менә без монда шул ук вакытта көрәшләрендә сәнгатькә якын китереп, аларны да теге матурлык, фикерләр, грубый көч дибез бит рус телендә. Алай гына булмасын өчен нәкъ менә сәнгать белән бергә үрелдереп, аларны да рухи, мәдәни яктан тамашачыны тәрбияләү максатыннан шулай итеп җыйдык. Быелгы үзенчәлеге булганда, әлбәттә инде үлчәү берәмлекләрендә аерым күренәчәк. Хәтерләсәм, сез бит инде быел мондай премия кыш көне узган иде, әйеме? Ялгышмасам, гыйнвар аенда. Һәм тагын җәйгесендә оештырырга булгансыз. Нәрсә белән аңлатыла бу? Дөрес, чыннан да без әле моны исәп яз, көз, җәй, кыш вариантында уздырырга. Кыш көне әлбәттә без теге төрле спорт төрләрен якынайта башладык. Шул вакытта Суманында үзебезнең мәдәният учагы булган циркыбызда, әйтик бит, классика жанра, ул цирк һәр вакытта элек заманнан килгән. Без монда җыябыз Сумо вәкилләрендә, теге иң көчле батырларны цирк аренасында поддубныйлар, шул вакытта иң көчле юмористлар, сәнгать әһелләре шул циркта чыгыш ясый торган булган. Шуңа күрә тигез рәвештә бүлү өчен спорт корылмалары да күп беренчедән, һәм безнең дусларыбыз да бик күп. Шуңа күрә алар да үпкәләмәсен дип без төрле спорт кырларына күчерергә булдык. Әлегә шулай. Аннан соң бит әле быел артистлар да бил алышачак икән дигән шундый хәбәр килде безгә. Алар үзләре кебек артистлар белән бил алышачакмы? Әлбәттә, безнең төп максат ул көрәшебезне гадилектә күрсәтү. Чөнки бүгенге көндә көрәшнең популярлыгы нәкъ менә аның кагыйдәләренә барып тоташа. Беркем дә аны аңламый, берсеннән берсе катлаулы кагыйдәләр. Шуңа күрә без халыкка күрсәтәсебез килә. Артистмы син, җырчымы син, тамашачымы син, чыгасың да көрәшәсең һәм син аны аңлый аласың дип. Бүгенге көндә безнең инде көрәшебезне яхшы белгән театр артистлары да бар. Шуңа күрә менә алар Алмаз Гараев, Илфак Хафизов һәм Минзәле артисты, менә алар үз үлчәү берәмлекләрендә заманында җиңү яулаган, җиңүчеләр, иң яхшы спортчылар дип танылган көрәшчеләр һәм шул вакытта артистлар. Менә алар бил алышачак. Бу әле безнең беренче эксперимент. Әлбәттә, театраль сабантуй була, алар анда җиңәләр, ә менә аларны бергә туплап, иң көчлене билгеләү, төрле елларда чыгыш ясаганнарыбыз әле менә безнең мәйданда беренче уза. Айдар, әйтергә кирәк, менә сез продюсер буларак үз эшегезне чынлап та җиренә җиткереп башкарасыз. Ни өчен дигәндә, менә мин үзем дә күзәтеп барам. Ничектер элегрәк бит ул көрәшчеләргә игътибар җитеп бетмидеме соң? Теге без беләбез, мәсәлән, футболистларны дип әйтегәндәйме, хоккейчыларны, әнә менә көрәшчеләр, аларның исемнәре ничектер безнең колакка ятмыйдыр. Ә менә сез хәзер шуны әлбәттә инде аларның исемнәрен барысы да белсен дип тырышасыз. Һәм бу бик мактаулы эш. Үзлә менә сез иң кирәкле бер журналистка бирмәй торган сорауны бирдегез чыннан да. Менә бу мәсьәлә иң авыр мәсьәләләрнең берсе. Көрәшчеләр бүгенге көндә менә артистлар һәм көрәшчеләр дип куйган вариантыбыз безнең бу Манзара премиясында. Артистлар менә әйтеп китәләр бит, алар төрле чыгымнарын үзләренә кертәләр, Инстаграмнар алып баралар, клиплар төшерәләр, иштебездә грантлар җиңәләр. Бу бит инде мәдәниятның үсеше өчен. Ә көрәшчеләрдә әле бу культура түбән дәрәҗәдә. Шуңа күрә түбән дәрәҗәдә булгачлан без аларның исемнәрен дә белмиләр, геройларның кем икәнен белмиләр. Интернетта җыйсагыз да фәлән батыр дип аның беренче икенче урын алганнан кала фотосы да, видеосы да чыкмаска мөмкин. Менә бу авыл район көрәшчеләре инде хәзер чынлап та аларның исемнәре яңгырый башлады, субханалла дип әйтергә кирәк. Менә бу быелгы 29 августта узачак Манзара фестивалендә алар катнашачакмы менә шу авыл районнардан килгән көрәшчеләрбез безнең? Без сайлап алдык иң көчле көрәшчеләрне. Менә дөрес әйтеп уздыгыз. Менә без ул футбол традицияларында дәвам итәргә тырышып аркаларына киемнәрнең исемнәрен язып куйдык. Шулай ук Биектаудан безнең иң көчле көрәшчебезнең берсе, ул 10 тапкыр дөнья чемпионы Раил Нургалиев бил алыша. Әлбәттә инде бу якта традициялар, көрәш традициялары зур. Муса Галлямов кебек егетләр, алар инде шулай ук дөнья чемпионнары. Һәм инде төрле үлчәү категориясында да берсеннән берсе кәттә көчле егетләр бил алыша.
Менә дөрес әйтәсез, тагын бер тапкыр шуны кабатлыйм, безгә массалыкны арттырырга кирәк. Көрәш арасында безнең теге чемпионнар, дөнья чемпионнары гына түгел. Әгәр дә сабан туйларга хәзер барсаң, анда 3-4 көрәшче бил алыша. Ни өчен дигәндә, чөнки гади халык чыгып бездә көрәшәбез дип әйтә алмый. Чөнки профессиональ спортчылар аларны 5-6 секундта әйләндерә дә иләренә озата. Шулай да көрәшнең дәрәҗәсе арттымы? Ничек уйлыйсыз? Көрәшнең дәрәҗәсе менә ничәдер еллар буе, бик күп еллар буе бер урында торды. Дөресен әйткәндә, ләкин менә без үзебезнең русча әйтеп әйткәндә на свой риск и страх алдык инде төрле юнәлешләрне. Әйтик бит, гел теге чабата камзул киеп кенә җир булмый. Әз генә альтернатив юнәлешләрен дә карарга кирәк. Гел без теге борынгы заманнан сарык тәкә күтәреп кенә йөреп, милләтебезне саклап калабыз дип әйтеп булмый. Шуңа күрә без инде бу юнәлешне әз генә әлбәттә теге абынулар, сөртүнләр дә булырга мөмкин, ләкин шулай да көрәш мен бүгенге көндә теге үле ноктадан әз генә булса да күчте дип әйтергә мөмкин дип уйлыйм. Тагын үз алдыгызга нинди бурычлар куясыз? Бурычлар безнең гади Без бөтен милләт вәкилләрендә дә менә көрәш төрләре бар, спорт төрләре бар, сәнгать әһелләре бар. Менә әле мин күптән түгел чуашларга шалтыраттым, мордваларга шалтыраттым. Әйтәм, сездә ниндидер спорт төрләре бармы? Удмуртларга шалтыраттым. Аларда да шул спорт төрләре бик күп икән. Менә шул спорт төрләрен бергә берләштереп, манзара проекты кысаларына җыю һәм инде теге хыялда, уйда булган Олимпия уеннарына керәм дип хыяллам йөртүл. Нәкъ менә шушы альтернатив юнәлештә милләтебезнең гореф-гадәтләреннән дә чигенмичә төрле халык вәкилләренең дә спортын, мәдәниятен үстерү юнәлешендә эш алып барырга максат шул. Димәк, Алла бирсә, 29 август көне барлык тамашачыларыбызны манзарада көтеп калабыз Акбарс көрәшләр сараенда, шулай бит? Әлбәттә, рәхмәт, килегез. Әйе, Айдар әфәнде, бик зур рәхмәт бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Сезгә әлбәттә уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт, исән булыгыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, менә без инде бүген тапшыруыбыз башында әйткән идек, бүген шагыйрә Сирень Якупованың туган көне. Аның шигырьләре Instagram битләрендә Мәдәни җомга газетасында һәр даим басылып килә. Чынлап та менә бик күп безнең хәзерге шагыйрьләребез үзләренең язмаларын Instagram битендә урнаштырып бара, аларның кайберләре белән безнең хәбәрчебез Алия Галиуллина таныштырып китер. Сезне йылдызлы Instagram сәламли. Әйе, чынлап та, Instagram киңлекләре үз сәләтен чагылдырып барыр өчен уңышлы урыннарның берсе. Шигырияткә гашык җаннар өчен бу аеруча отышлы. Язучыга да, тыңлаучыга да. Руслан Айсин Рузилә Сафины даими рәвештә үз битләрендә шигыри юлларын урнаштырып бара. Шигыре булгач җыры да туа. Җыр, музыка булгач, әлбәттә, бию дә ерак йөрми. Бергәләп биегәндә туганлык күперләре дә ныгый. Киләсе язмага күз салсак, дуслык кешеләр арасында гына түгел. Әтәш, куян, песе. Ай, молодец, яшиләр инде. Ай, дус яшиләр. Менә шулай дөньяда шулай яшәгез, җәмәгать. Җәмәгать, иң бәхетле куян кайда ул? Кишер басуында. Иң бәхетле куян минем куян. Гомер буе дус, тату яшәүчеләрнең осталыклары да бер үк була икән. Менә безнең тамбур белән чигүләр. Менә шулай чигәләр. Тамбур белән чигү. Оннан тигез чигү бар. Крислап чигү дия иде, крислапта чиктек инде. Яшьтән үк чиктек, бала вакыттан үк безнең мәктәптә дә чиктерәләр. Мәктәптә хезмәт дәресе бар иде. Шул хезмәт дәресендә чигеп утыра идек без. Кем нәрсә чигәйндән да, караватка куя торганда, мендәр тышлары да, тәрәзә кырыйларына куя торганнарын да чиктек. Ашъяулык сыман иттереп тә чигеп куя идек. Осталык дигәннән, кабак үстерү буенча рекорд куючы кабаклар падишаһы Фахима Багатуллина мул уңышлары арасыннан табып та булмый. Сезнең белән мин Алия саубуллашам, Instagram яңалыкларын бергәләп күзәтик. Көрәшсәң, көчле белән көрәш. Йыгылсаң да хурлык түгел ди халык әйтеме. Бүгенгә мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.